Гүлсирана Абдуллина, бәгырым деп әйтем әле, менә соңгы клибыңнан соң пар аккышлар бит. Портырналар. Портырналар. Бик күп җегетләрдән хаттар килде Акчарлакка. Менә бит. Кызыксаналар, син кияүдәме? Сине кияүгә алырга тели бик күп җегетләр, Татарстан җегетләре. Арада тракторчысы да бар аның. Әйтергә кирәк, ат караучысы да бар, бизнесменнар да бар. Казан җегетләре дә шалтыраткан. Син кайчан кияүгә чыгарга уйлыйсың? Габдрахман абый, мин кияүгә чыгарга җыенмыйм. Әле укыйм бит. Кияүдә дә буласың, укыйсың да. Кияүдә түгел менә, әлегә укыйм. Син Венера Ганиевадамы? Әйе. Ниченче курста? 3нче курста. Синең ничексең менә куелган ул? Башта укып бетеп кенә кияүгә чыгасыңмы син? Ана аспирантура, аннары Минем куелмаган, миңа Аллаһ ничек язган, сәгатем кайчан суга, мин шул вакытта кияүгә чыгам. Кайчан мин үз мәхәббәтемне табам, шул вакытта. үз мәхәббәтеңне кайчан сәгать суга, ләкин бит кеше үзе дә эзләргә тиеш бит инде дип уйлыйм мин. Син ничек уйлыйсың? Күңел йөрәк эзли. Үзеннән үзе килеп чыгар бит. Үзенә үзе килеп чыга. Укып бетергәч, син эзләп табарга тиешләрме, син эзләргә тиешме? Менә шунда уйлаганым юк, но ул үзе килеп чыгар дип уйлыйм. Ә менә сәхнәгә йөрисең, Азат Абитовлар белән гел бергә җырлыйсыз, ул сиңа ошамыймы? Менә дөресен әйтәләр. Безне хәзер беркем тыңламый. Айга. Ошыймы? Синең хыялың Азат Абитовка бу җегетме? Ничегрәк? Чөнки сез гел аның белән бергә. Мин аларның икесе белән дә, өчесе белән дә бергә. Мин баштан Ришат Хатуллин белән дуэт җырлап идем. Ришат Хатуллин? Аның белән дә Танымагандамы? Аның чыккан вакытында. Мин аның белән дә йөри дип чыгарганнар иде. Хәзер Азат белән дә йөри дип чыгардылар, мине Рәнис белән дә йөри дип чыгар. Мин барысы белән дә йөреп чыктым. Шуңа миңа нинди сораулар кирәк, мин елмаям гына инде. Син аларга җавап бирмисең инде, әби? Мин әле кияүгә чыкмыйм бит. Юк, менә йөри дигәч, сиңа ул кыенмы, җылыйсыңмы син төннәр буе? Мендәр кочаклап. Юк, җылыйсыңмы дип әйтү. Менә Азат белән йөри дип чыгарга. Юк. Теге Рәнис белән йөри дип, Ришат Хатуллин белән. Юк, юк. Юкмы? Юк. Нәрсә елларга инде? Юк инде, менә шундый сүзләр әйтәләр мен бит инде. Җырмен бит инде. Сөйләм генә. Сөйләсең генәме? Сөйләм генә. Шундый асыл егетләр белән йөри дип әйткән. Гомумән синең менә уеңда нинди булырга тиеш ул синең сөйгән ярың? Мине хөрмәт итә торган. Хөрмәт итә торган. Бу моңсу икенчесе булды тагын. Төс кыяфәт буй, кечкенә генә, майбулдан матуррак булсынмы? Ямс булмасын инде, ул матур булсын. Матур булсын, нинди матур булсын? Зәңгәр күзле, кызыл күзле. Ну, миңа дөресен әйткәндә, шомырт кара күзлеләр шул. Шомырт кара күзле. Әйе. Теге шуннан. Сихри күзлеләр шул. Сихри күзле. Әйе. Буена килгәндә бик кыска булмасын инде. Әйе. Ну, Син озынрак. әйе. Хәзер кызлар озынрак. Юк. Юкмы? Үкчәл күзле кияш тагында. Егетләр озынрак булырга тиеш. Каранар, менә шушы көннәрдә Фуат Садриев белән интервью эшләдем, бит. Ул бит өлкән язучы. Ул беренче хатыннан аерылган. Ул әйтә, яшьлек җүләрлек ди. Менә шунда да яшьлек җүләрлек бит инде ул. Менә шул яшьлек җүләрлек булмас өчен, аерылмас өчен безнең әти-әни бар бит инде. Әгәр дә сиңа әйтсәләр, кызым, бу җегеткә карама, бу үзенең нәселгә туры килми, әй шибәр, матур, сине ярата, фәлән тигән, чыкма дисә, син тыңлаячаксыңмы, әллә юкмы? Колакка сүз салам, сүзләрен колакка салам дөресен әйткәндә. Үземнекен эшлим. Кая синең кулларың? Ничек син шулай эшлисең, үзеңнекен эшлисеңме? Минем әти-әни биргән тәрбияне мин һәрвакыт күземдә тотам. Әйе. Бер кашан да минем гаиләмә, минем үземә, минем якыннарыма начарлык китерә торган кеше белән йөрмәячәкмен. Юкмы, әти-әни сүзен тыңлыйсың, шулай бит. Әти-әни кемнәр әле сезнең, синең? Клуб. Әтиң баянчы, әниң җырчы. Әти баянчы, клуб мөдире дип әйтик. Әни хореограф, режиссер, биютүче дип әйтик. Хәзер син сыер суга беләсеңме? Көтүдә булганың бармы? О, минем көтүдән башымнан ашкан. Син ничек көтүдә йөрисең шуңа әле бәләкәй? Син күпме әле? Ну, кызы бит. Ну, кызы булса. Сыер сүзеп китмәйбез сине. Алар мине көтүдән Син бит нидән сарыкканда куркасыңдыр? Әнекәем дип чабасыңмы? Юк,
Yok, meni alар kütüde tanılar. Men mesela avluga koytam eken, kütüge çıgam eken. Bizim avluda kişiler, "O, bugün sıyırlarımız, yok sıyırlarımız muzika tınlayken" deydi. Sen jırlıysan da var abi. Men 40 aşıgıga sıraz jırlay başladım. Alar әле ошаган жеринен туктап атып, "Не иши мекен инде бу?" Bizni ошодан туктатып жүрөбүз. Сыйырда сууга билесиң энди. Сыйыр суа билем, Бу кулларың менен эгер туtup карайм, ошо кулларың менен аны бир күчлүү соо буламы? Бу качан сыңгыта курсоодун? Менин кулум коты. Коты, сен врач боларга тийиш болгонсуң. Болмагансың. Келечек турмушуңда врач боласың. Врач деп айтылам эле. Врачлардын куллары коты, көзлөрү сеники өткөн, табышлары матур. Yok, men андай врач нерселерден, яралардан бетин куркам. Куркасыңбы? Конунан куркасыңбы? Конунан куркам, мен ал тейлерден куркам. Яралардан. Качан сыңгыта курсоодун сыйыр? Мени эйбетлеп кына тибип жибергеш. Венера Ганиеваны ошатасыңбы? Нинди окутуучу бул сиздин? Ушул турда сурайм энди. Венера хатыны вообще шәп кеше. Чудо, деп айтайын энди. Мен аны бик нык яратам. Сенин окутуучу болгон күрәгенә шулай мактыйсыңбы, юкмы? Йок. Сенин устаз бит инде, ул мактамасаң Мен вообще электиреме? Мен Йок, ул керек вакытта. Коты? Коты керек вакытта. Сенин менен ничек сүккени бар анын? Бир мисал келтирели. Менә ул турмушка Мен нәрсә булдысың бу тапкыр? Биринчи курста жыр үйрөнөргө тийиш идим. Йылдыз болуп келгенсиңдер инде. Мен ким? Сен Венера Ганиева, мен Гүлсирен Абдуллина, ошойму? Йок, конкурска бир жыр үйрөнөргө тийиш идим. Мен аны үйрөнө алмадым. Bir gün berdi, 2 gün uzgaç, men үйрөнө алмадым. Экзаменler вакыты эмесиң инде. Килдим, үйрөнмөшө. Күзгө карады да, сен буларны үйрөнөсүңсүң? Или кошон үйрөнөргө жыйнасыңсың? Окуу вакыты жетебейт инде. Конкурска бар вакыт жетебейт. Я ошо типа аңлатып берет. Но прям бастырып сөккөн жок инде. Бастырып. Акыллы фикрлер өсү. Ислат калай болмадымы? Жок, Аллага шүкүр. Думуштур тыңламыйша. Менә соңгы клибиңдә сен йөрәгеңне ача башладың. Соңгы клибиңдә йөрәгеңне менә үзең була башладың, кыланмыйсың. Менә моңа ничек йөрәнә башладың? Мин сиңа сокландым соңгы клибиңдә. Әйтәм, менә бу кыз шулай дәвам итсә, зур җырчы булачак. Кылана башласаң, бетәчәксең. Чөнки 99% кызлар кыланып җырлыйлар. Һәм шуның белән юкка чыгалар. Мин һәрвакыт үзем булып калам. Үзеңне чыгару бик уялтырадыр да, үз хисеңне чыгару уялтадыр. Мен чынлыкта да бик уялам. Уялчанмы сен? Уялам, әйе. Хәзер дә уяласыңмы? Уялам. Шулаймы? Дөрес әйтәсеңме сен? Уялам. Сен яшерәсең менәме? Юк, уялам, менә кызарып чыктым инде хәзер. Сәхнәгә чыкканда уяласыңмы? Ну, хәзер сәхнәгә беренче чыкканда үземне кулга алырга тырышам. Улыкка шамып чыгып китәм инде. Уялык хисе бик бар. Бар. Кеше менә үзгәрә, концертлар бирә башлаган шулай бит инде. Йолдыз шире, анда йолдыз авыруы. Ул нәрсәдән була менә? Йолдыз ширеннән бик нык куркам. Нык куркам. Белмим нәрсәдән булганын. Менә тагын бер тапкыр әйтәм, минем әтиәне биргән тәрбияне мин һәрвакыт күз уңында тотам. Һәрвакыт шалтыраталар. Концерттан соң, җырлаганнан соң һәрвакыт шалтыраталар. Бурны үсеп китмәсен дип әйтәләр инде, дип уйлыйм инде мин. Замечаниялар ясыйлар. Һәрвакыт мактап кына тормыйлар. Карайлы, кулларын бирәләр. Йөрүгә сине йөрткән егетең бармы? Йөрәгем буш түгел, менә шунысын әйтәләр. Кем икәнен инде. Менә минем күзләремә карап. Юк, беләсезме? Мин Нәйсәрә Булатын кем ул? Мин әле йөримме, юкмы, ансысын бер дә әйтә алмыйм бит. Йөрәгем буш түгел, шуны әйтәләр.